Зәйлеләр милли горурлыгыбыз тәрбия чарасы булган бил алышыны оештыра белә. 22-23 гыйнварда Яшьлек боз сараенда Фәрдиев истәлегенә узган 4нче ил күләм көрәш зур оешканлык белән гадел узды. Аңа республика һәм Россия төбәкләреннән 300 көрәшче килде. Турнирда катнашучыларны район башлыгы Разиф Кәримов, Россия көрәш федерациясе вице-президенты Равил Нугманов, Республика спорт министрлыгыннан вәкил Раиф Вафин, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе башкарма директоры Марсель Таһиров, Ренат Фәрдиевнең туганнары сәламләде. Көрәш спортчыны физик яктан көчле итү белән беррәттән аның рухын чыгыштыра, тормышка югалып калмаска, авырлыкларга бирешмәскә өйрәтә, ихтияр көчегезне үстерә. Шушы сыйфатларга сезгә бу турнирда җиңеп чыгарга ярдәм итәр дип ышанам. Барыгызга да уңышлар юлдаш булсын. Зәйкләмдә гадел бил алышу уңай тәэсирләр генә хөкем сөрсен. Федерация президиумысыннан, работающим музейсыннан шушы традицион байрам тантаналы белән тәбрик итәргә. Көрәшчеләргә зур уңышлар. Тантанада көрәшчеләребез, тренерлар зур сәхнәләрдә хөрмәтләнде. Разиф Кәримовка Билбау көрәшен үсешенә зур өлеш керткәне өчен Россия көрәш федерациясе рәхмәт хаты тапшырылды. 30 ел тренер булып эшлим инде. Бүгенге көндә Бишева авылында балалар тренер итәм. Менә Ибраһим Җәмил белән барып кайттык. Октябрьский, анда беренче урын алды Россия беренчелегендә, Альберт белән Рязаньга бардык. Анда ул икенче урын алды. Игорь Рейсын гына Казанда беренче урын алды Альберт инде. Бил алыш 3 күләмдә барды. Турнирда яшь буын өлкәннәр янәшәсендә бил алышып, тулы бер буын чарланып үсә. Мин Сармашбашка милли көрәшенә йөрим. Минем тренер Азат Кашапов. Мин көрәшкә беренче класстан йөрим. Көрәшү кирәк һәм көрәш көч бирә. Киренки ярыш нәтиҗәләре буенча үз авырлыгында зурлардан Радик Саляхов чемпион, Булат Гадершин 2нче урын алды, яшүсмерләрдән Җәмил Ибраһимов, Илфат Миннегалиев, Рамазан Мөхәммәтов чемпион, Нияз Сәрвәров 3нче урында. 130 килограмм авырлыктагы Радик Саляховның әлеге турнирда берничә мәртәбә чемпион калуы. Радику Саляхову нужен всего лишь 1 балл, чтобы одержать победу в этой весовой категории и стать победителем. И что он и сделал. 5-0. Победа всегда дается нелегко. Для этого надо тренироваться в течение года. Сегодня ковер показал, кто сильнее. Иң мөһиме иренмәскә, үз алдыңа максат куярга кирәк. Турнирда Зәй командасы җиңүче, Башкортстан Республикасы 2нче, Теләче командасы 3нче урында. Афәрин көрәшчеләребез, тагын да зур уңышлар сезгә. Турнир тагын да зуррак киңлекләргә чыксын. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.